Бүген форумның рамкаларын без билгеләдек, ләкин ул иҗади оешма. Бирегә җыелган меңнән артык имамнар, һәрберсенең үз фикере, һәрберсенең үз даирәсе, һәрберсе үзенчә күз аллый. Шуңа күрә дә, мин әйткәнемчә, бу форум ул площадка, сөйләшү өчен мәйдан. Менә шушы мәйданга җыелган имамнарның ни дәрәҗәдә әзерлекле халкыбызның мәнфәгатьләре белән яшәвен шушы сөйләшү күрсәтәчәк. Ул елдан-ел үзгәрә бара, елдан-ел ниндидер тирәнрәк, мәгънәлерәк сорауларны күтәрәләр. Монысы да бик куанычлы әйбер. Ә инде без секцияләргә, 4 секциягә бүлеп, менә үткән еллардагы инде куелган мәсьәләләрне бүген үтәлеше ни дәрәҗәдә икәнен беләсебез килә. Шуның өчен шушы секцияләргә җыеп, без секцияләрдә аларны махсус алдан оештырып, анда шушы мәсьәләләрнең ни дәрәҗәдә җәмгыятебездә чишелешен табасы бар. Ә инде имамнар шушы мәсьәләләрдә югалып калмыйча һәр җирдә нинди мөмкинлекләр бар, шуларны кулланырга әзер торалар икән, димәк, безнең бу өлкәдә эшләребез алга бара дигән сүз. Иң мөһиме имамнарның менә шушы бер мәйданда җыелышып, үзара тату сөйләшә алуы инде бик зур безнең өчен куаныч. Күз алдына китерегез, 10-15 ел элек нәрсә булганын. Имамнар очрашмыйлар да иде, сөйләшмиләр дә, хәтта күрешмиләр дә иде. Бу булган хәл, юк дип әйтмик. Шуңа күрә дә инде бу шушы дәрәҗәсенә барыбыз да бергә куандык, куанышып, менә имамнарны беренче тапкыр безнең Татарстан президентының тәкъдиме булды, бу кемнекен дә түгел, ул имамнарны җыю тәкъдимен үзе әйтте, үзеннән чыкты. Без аларны җыймасак, без алар белән кем сөйләшерсең? Без аларны бер җиргә җыйыйк әле, сөйләшик, шуннан соң күз күрер дип. Менә чыннан да шушы җыела башлаудан безнең дин өлкәсендәге бердәмлек барлыкка килде. Без моны күреп торабыз. Бу барыбыз милләтебез өчен куанычлы әйбер. Имамнар төрле якка тарткаласа, имам дин өлкәсендә баш-баштаклык булса, тәртип булмаса, безнең бернинди дә алга китешебез, милләтнең үсешендә алга китешебез булмаячак. Иң мөһиме дин өлкәсендә беркемгә дә сер бирмәскә, беркемгә дә мөмкинлек бирмәскә, кая тарткалашырга, тарткаларга, тарткаларга теләүчеләр җитәрлек, кемнәрдер акча белән ярдәм итеп, үзләренчә фикер йөрттерәселәр килә, кемнәрдер бүтәнчә. Гарәп илләрендәге ислам бөтенләй башка, безгә бөтенләй ят. Ансыны аның монда килеп безнең шушыны аңлап бетермичә, аңлап та алдын артын аңлап бетермичә, шуңа ябышкан имамнар да юк түгел. Андыйларына менә үзара үзләре аңлатсалар, ул шушы әйбернең кирәклеге килеп чыга. Без имамнар форумының быелгысына да бик зур өметләр баглыйбыз. Ул безнең киләчәктә